TMTV. Сәлем дуслар! Эфирда яшь талантларны барлаучы яшьлек тавышы хит парады. Бүген кемнең ничәнче баскычта урнашуын сезнең белән мин, Лиана билгеләрмен. Ул арада яшь башкаручылар белән балачак хатирәләрен барларбыз. Әниләренә сөйләмәгән серләрен ачыкларбыз. Телевизорның тавышын катырак ачыгыз. Башлыйк. Ни кызганыч, сезнең тавышларыгыз аз булу сәбәпле бер резидентыбыз белән саубуллашырга туры килә. Әлеге җырны хит парадыбыз кысаларында соңгы тапкыр тыңлап узыйк. Тәүге кабат сине мин күргән идем. Сиңа гашыйк булып мине йөргән идем. Без кавышмадык. Яшьлек арда калды, сулмады күңел. Гашык газапларда булмады түгел. Без кавышмадык, гафу итергән. Бергә булырга язмаган икән. Берсе кетсә, икенчесе яшьлек тавышын яңгырату өчен безгә кушыла. Бүгенге премьерабызны тәкъдим итәргә ашыгам. Җырны яки җырчыны ошатсагыз, 1320 номерына кодын юллагыз. Сагынуга түзәлмәдем, алмалы күл чәчкә койдым, сиңа дип үзәлмәдем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем. Үз яшьләрен тыя алмадым, гомерем таңнарында. Былбыл булып басып сайрыйм, өзелеп талларында. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем. Авыр сүзләр һич әйтмәмен, омтылам сиңа һаман. Я сандугач бер кош булып, яныңда мәңге калам. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшаралыш гөләнем.
Айгөл Миндиярова бала чакта бик тыйнак тыңлаучан кыз булган. Шуңа күрә дә аның әнисеннән һәм гомумән туганнарыннан яшердәй вакыйгалары да юк. Моңа өстәп Айгөл әнисенең иң якын кешесе булуын һәм аңа бар моң зарларын сөйләвен дә җиткерде. Ә без исә яшь башкаручының дәвәти җырын тыңлабызык. Сине бар дәвәтием, синең белән күңелле җылыйсым килгән чакта да күтәрәсең күңелне. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаган без сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Агызабыз язгы суда, ак караплар җилкәнедә дәвәтием җилкәндә. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк. Охшаганбыз бигрәк. Дәвәтием, дәвәти, дәвәтием, дәвәти сагынам кил тизрәк, сагынам кил тизрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Син дә мин дә икебез дә охшаганбыз бигрәк. Охшаганбыз бигрәк. Ева Речи Татмос ТВ каналы аша әнисенә бер кайчан да әйтмәгән серен шишәргә булды. Кечкенә кызның балалар бакчасында курчагын урлыйлар. Ләкин курыккан Ева әнисенә бу хакта әйтми, курчакны югалтуын гына җиткерә. Ева, сине әниең бу вакыйга өчен урышмас дип уйлыйбыз. Ә хәзер экраннарда синең башкаруыңда «Гашыйк булдым мин сиңа» клипы. Карыйк.
Benim bergenem, ay koyaşım singenem. Sine üzülüp suyam, anlısın iken erkem. Eğer bulsam yanında, yegem bek talpına. Bürük gitmesin yer alka, sensiz nişlerge mina. Aşık buldum ben sana, canım benim tek sana. Senin şıllı kullarını duyam temde hamında. Aşık buldum ben sana, canım ata tek sana. Senin nazlı kaşların hemen de göz aldında. Biz birge bulğanda hile bittik yılmaya. Bir gün bulğan kayalını unutam men yanında. Sezemeken köyün, bilemeken yüregen. Gönlümde güller üzen suyum seni bakırım. Aşık buldum ben sana, canım benim tek sana. Senin şıllı kullarını duyam temde hamında. Aşık buldum ben sana, canım ata tek sana. Senin nazlı kaşların hemen de göz aldında. Hemen de göz aldında. Hemen de göz aldında. Фәиз Миндубаев 2-нче сыйныфта булган вакыйгасын искә алды. Җырчының классы ниндидер конкурста катнашырга тиеш була. Ләкин класс җитәкчесе алмашуны сәбәпле укучылар бернинди дә чыгыш әзерләми кала. Ләкин Фәиз югалып калмый, фортепиано артына утырып, яратыгыз җырын башкара һәм шул рәвешле сыйныфны коткара. Укытучыбызның күзләрен күрсәгез, дип сөйләде Фәиз. Kara gözler esir etti yürekne. Sevgilerinin gazabına Kungelerim düzelmez. Aşkların arasında Baba dadaşan. Seni görsem düşlerimde Sevgilerden sataşan. Senin gözler Tölgeçte yılan Hikmet ebed ağışının Jimişleri kıyılan Sevgilerinin gazabına Yürekkeyim düzelme Bilsin geylesin genin Ömürge nasip yarın Çağlam
Barışların arasında seni görsem düşlerimde Barışların arasında Qabat qabat sadaşan seni görsem düşlerimde Seylerde sataşan Умырзая жыры белән хит парадыбызны ямьләндереп торучы Ләйсән Әбиеваның әнисе бик боевой ханым икән. Һәм шуңа күрә дә ТАП Муз-ТВ каналы аша балачак серләрен Ләйсән шишмәскә булды. Минем әни барысын да сизә торган иде. Бик нык теләсәң дә оннан качып, нәрсәдер яшереп булмады дип көлде Ләйсән. Күрәсең, башкаручыбызның балачагы бик күңелле булган.
TNT Production коллективы төшергән клибы белән хит парадыбызда катнашучы Гөлнара Габделхаева кечкенә вакытта чәч тарашлы уйнарга яраткан. Бер юлы күрше кызына шул кадәр мавыгып прическа ясаган, хәтта чәче буталып беткәнгә күрә дустының чәчен кисәргә мәҗбүр булалар. Бу вакыйганы әле дә искә алып көлешәбез дип елмайды Гөлнара. Дуслар, чәчегезне кистерәсе булса, кемгә мөрәҗәгать итәрлеген аңладыгыз. Тормышның матурлығын Йөрәк аша кичерәсең Һәр минутын язмышның Мәхәббәтле гомерләрдә Сөйеклең белән бергә Дус туган якыннарыңны Яратып һәм хөрмәт итеп Ясын яшәргә Гомерләрне ашыктырмай икән җыры белән Азалия хит парадыбыз буйлап алга омтыла. Җырчыга беренчелекне яуларга бергәләп ярдәм итик. 1320 номерына җырчының коды белән тавышлар юллагыз. Гомерләрне ашыктырмай икән, ул үзе дә тора үтәргә. Тугры юлдаш сайлый белү кирәк,
yolun birge o'targa turmush yolun birge o'targa turmush yolun birge o'tar üçün sayla yarning mene degenin yaşa ondan ömür boylarına gözlerinden olmay gözlerin turmush yolun birge o'tar üçün sayla yarning mene degenin yaşa ondan ömür boylarına gözlerinden olmay gözlerin ömürlerini aşıktırmayken kaderin bil her bir mizgilning iki yürek birge tibu kirek otlары sönmeske көңілінің otlары sönmeske көңілінің otlары sönmese көңіліңнің turmush qadrin ıgrak sizile senin için menin kadirlidir menim için bari sen gene otlары sönmese көңіліңнің turmush qadrin ıgrak sizile senin için menin kadirlidir menim için bari sen gene ömürlerini aşıktırmayken ökünmeslik bulsun sınarıp yazgan yarım nazlı yarım bulsun bәхет барсын bizge yol yarıp bәхет барсын bizge yol yarıp bәхет barır bizge yollar yarıp икәү bir jan bir тән bulganda biz bit qonaq bo'lib qina tik bir yashau üçün dünyada бәхет barır bizge yollar yarıp икәү bir jan bir тән bulganda kelgan biz bit qonaq bo'lib qina tik bir yashau üçün dünyada kelgan biz bit qonaq bo'lib qina bir yaşau üçün dünyada Рель дуэтының бала чагы исә репетицияларда үткән. Безнең әти-әниләр шулай ук сәнгать кешеләре. Һәм шуңа күрә без дә бала чактан төрле мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә чыгыш ясый идек. Тормышыбызны иҗат белән бәйләвебез дә алар белән бәйле дип сөйләде кызлар. Күзләремә бер каравың җитә җырын алар башкаруында тыңлагызык. 3нче урынга лаек җырчыбызны каршы алыгыз. Seven kiterir Dağla kumları bir
Bilip alır siğa Benim sözlerimle şirkerir Gözlerime bir kural gider Benim kaygılarımı yuvalar Eldesin var eli bırakırım Eldesin var eli dünyada Mina sensiz olur, ben seni мәңгіге taşımam. Gözlerime bir vural gider Dedim kaygılarımı yuvalar Eldesin var eli bırakırım Eldesin var eli dünyada Gözlerime bir vural gider Dedim kaygılarımı yuvalar Eldesin var eli Айрат Гариев белән бала чакта кызыклы түгел, аянычлы хәлләр күбрәк булган. Берсендә малайны чүт ток сукмаган, икенчесендә Айрат әбисе белән заводка барып кирпеч ташый торган машина астында кала язган. Аннан соң подшипник шаригын колагына тыккан. Көчкә алганнар. Менә шундый шук малай булганмын инде дип сөйләде Айрат. Әткәй-әнкәй җыры белән экраннарда Айрат Гариев. Хит парадыбызның 2нче урын яулаган резидент сезнең экраннарда. Көңілігізінің баршылысын әттияни бізге бирдігіз барыбызғанда бәхет тілеп ұзын юлға жібердігіз әттияни бізіні күтіп қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп барсы үшін Қышып алыр едімі өзлерін әттияны бізіні күтіп Байтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт айтып барсы үшін Қышып алыр едімі өзлерін Бұйық мағыз келген көзілерге Жиллер тәрізәге қаққанда Үйген ұрлар алып қайтырбыз Ал суланып таңынар атқанда Әттияны бізіні күтіп Қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт айтып барсы үшін Ұшып алыр едімі өзлерін Әттиянилерге тілік ғөмір Қабыл бола бала тіләгі Біздің үшін әріні түтіпімәсін Қадірлілер біздің үйірәгі Әттияны біздің күтіп Қайтыр юлдан олмайша көзлерін рәхмәт айтып барсы үшін Ұшып алыр едімі өзлерін әттияны бізіні күтіп Қайтыр юлдан олмайша көзлерін рәхмәт айтып барсы үшін Ұшып алыр едімі өзлерін
Hoşu balır idimi üzlerin Hoşu balır idimi üzlerin Hoşu balır idim üzlerin Узган атнада гына хит парадыбызга кушылган Венера Садриева яшьлек тавышы буйлап алга омтыла. Җырчы өчен тавышлар юлламый калмагыз, аның коды экраннарда. Беренче урын яшьлек тавышы хит парадының бүгенге лидерын карыйбыз. Eşit yadlarda Bəxit qışı qollarımda Sindine uylarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Kişilerimde Bəxit qışı qollarımda Sindine uylarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Kışalar parlap kışlar Nindi bəxit birgə bulub Tatu yaşasın yarlar Bəxit qışı qollarımda Sindine uylarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Qıyaş bulub jırğa dolub Yaşasın yollarımda Yaşasın yollarımda Бүгенге менә шулар. Орыннарны билгеләдек, балачакны искә алдык. Инде хушлашык. Барыгызга да онытылмаслык күңелле яллар теләп, мин Лиана сезнең белән сау булашам. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.